Kaynar kıyma kildi. Maşallah seni bana koylarım. Beş neler olup koytarsız olacaksa. Döner. Buna koyayım dersin. Biz bugün mektepte soldat xalqlar yazışapız. Vayma. Seni yazırsız ikeninde. Neresi yazırgasın? Көңіліңіз деген yazыңыз бала қойларым. Көңіліңіз деген yazыңыз олай да жеңілер яулап, батырлар болып, тез орада өзіміздің елдерімізге қайтып жетулерін едірген ұтмағыз. Рахмет. Yaxşıdan rəhmət döner. Kıymak büyük temli bulman yani. Rahmet sana. Biz gittik döner. Esen sabah қайтыңыз балалар, ешнелер олағыз. Rəhmət. Bismillah, öyle korkuyoruz. Исәнме, хөрмәтле солдат. Сиңа Апас районы Каратын урта мәктәбенең 11нче сыйныф укучысы Камилә Вәлиева яза. Җитди уку елы башланса да, без сезнең турында онытмыйбыз. Дәресләрдә, гаиләдә искә алабыз. Чыннан да, сезнең батырлыгыгызны сүз белән генә аңлатып булмый. Хәзерге эшләрегез гомерлеккә, тарихка кирип калачак. Хөрмәтле солдат, син хәзер дөнья тынычлыгы, әти-әниләрнең һәм балаларның тынычлыгы өчен көрәшәсең. Бу бик зур һәм изге эш. Шуның өчен сиңа ихлас күңелемнән зур рәхмәтемне белдерәм. Мин ышанам, тиздән шушы вакыйгалар бетәр һәм сез чын батырлар булып үзегезнең туган җирләрегезгә, якыннарыгыз янына кайтачаксыз. Мөгаен, дөньядагы хәлләр безнең өчен юкка гына бирелмәгәндер. Чөнки без һәр көннең, һәр сулышыбызның кадерен белә башладык. Солдат, ни булуга карамастан ихтияр кешеңне битермә, үзеңә ышан. Мин беләм, һәм ышанам син булдырасың. Барысы өчен дә сиңа зур рәхмәт. Аллаһы Тәгалә һәр минут зур көч һәм түземлек биреп торсын сиңа, батыр солдат. Иң изге теләкләр белән сау булашам. Әрнетмәгез Қан яш түгел Аналарының Йөрәкләре Тик қадірләп Яшәсеннәр Балалары Исәнме, кадерле кешем? Иртә белән исән сау торып, мәктәпкә килүем өчен иң беренчедән сиңа бик зур рәхмәтемне әйтәсем килә. Мин хәзер мәктәптә, туган тел дәресендә утырам, сиңа үземнең матур сүзләремне язам. Беренче итеп сиңа исән сау өйрәнеп кайтуыңны телим. Сез безнең өчен иң кирәкле, иң кадерле кешеләребез. Сез эшләгән эшләрне без бер кайчан да онытмабыз. Ничә хәлләрең? Минем ярый, Аллаһка шөкер. Мин Арслан булам, 9нчы сыйныфта укыйм.
Быел имтиханнар бирәсем бар. Бөтен әйбер булып чыгар, дип өметләнәм. Чөнки без бергә. Сиңа түземлек телим. Үзеңне сакла, авырлыкларга бирешмә. Син бит көчле. Без сине яратабыз. Тизрәк җиңү белән исән-сау әйләнеп кайтуыңны телибез. Кадерле кешебез. Исәнме, хөрмәтле солдат абый. Хәлләрегез ничек? Сезгә бу хатны Каратун урта мәктәбенең 11нче сыйныф укучысы Сәйинова Сөмбел Илнар кызы яза. Кешенең тормышы ак һәм кара сызыктан тора шул. Кара сызыктан соң һәрвакыт ак сызык килә дип ышанам. Сез булдырасыз. Мин сезгә сабырлык, кыюлык, мәрхәмәтлелек, батырлык телим. Үзегезнең сәламәтлегегез турында да уйлагыз. Үзегезне саклагыз. Саклаганнарны саклыйм дигән Аллаһ Тәгалә. Мин сезгә дугалар укырга тәкъдим итәм. Дугалар күп бәләдән коткара. Шул дугаларны укысаң, үзеңне тынычландырасың. Күңел тынычлыгы барлыкка килә. Мин һәрвакыт өйрәнгән сүрәләремне искә төшерәм дә тынычланам. Нинди генә авырлыклар килсә дә, алардан курыкмаска. Аларны җиңәргә тырышырга кирәк. Тормыш ул кешенең гомере. Шул гомердән бары яхшы истәлекләрне ала белергә кирәк. Батыр солдат, сез бу авырлыкларны җиңеп чыгачаксыз. Мин сезгә ышанам. Бу хаттан бары яхшы кәеф, матур уй-фикерләр алырга язсын. Исәнме, батыр солдат? Үземнең кайнар сәламнәремне сиңа Каратун урта мәктәбеннән юллыйм. Мин Алсу булам, урта Балтайның үзеннән. Инде сезгә беренче генә язуыбыз түгел. Алдан язган хатларыбыз солдатларга барып иреште. Без 11нче сыйныфта укыйбыз. Җаваплылыгыбыз зур булса да, һәрвакыт сезнең турында илләге вакыйгаларны уйлыйбыз, бик борчылабыз. Аңлыйм, бу хатын белән сине мин яу кырыннан алып чыгара алмыйм. Әмма ләкин сиңа көч һәм куәт кертә алам дип өметләнәм. Өметеңне измә дип юкка гына җырламый шул ул безнең якташыбыз Фәтхил Исламов булат. Һәм бу өзек сиңа да кагыла диясем килә. Нинди авыр вакытлар булса да, авыр хәлдә дә, булмаса хыры инде дигән уйлар булса да, өметеңне измә. Күпме ел үттең, инде җиңүгә күпкә якынраксың дип уйлыйм. Хәзер дошман җирендә күпме безнең егетләр һәм син, әйе, син, шундый батырлык, кыюлык күрсәтәсез бит. Нинди хозурлык бит бу. Сездән башка безнең ил хәзер нишләр иде? Тик шуны әйтәсем килә. Аллаһы Тәгалә сиңа һәм калган егетләргә көч һәм түземлек бирсен. Исән имин генә булыгыз, саклагыз үзегезне, зинһар. Çıgasın bir məndən Şəşinini jillərdə Taratır